millet için yanıp yaşauşu ulug' jonli şahıslarımızın birisi. Hem ömrüngüz boyu hazırda mende Abdullah Tokay ismindagi milliy o'zakni, madaniy o'zakni yetaklaysiz ayman. Mana millatimizning turishi turunda, onu yaratuv turunda şu fikrlar bilan o'rtoqlashib ketsangiz bizning tinglovchilarimiz bilan bek o'rinli bo'lar. Bek qatlovli, bek zo'r so'rov. Fail rahmat. Mana o milliy madaniy o'zagining ishi ул кычаклап бетерә торган түгел, эшләп бетерә торган түгел, уйлап бетерә торган түгел. Чөнки безнең хәзер яшьләребез милли аңга сусаган. Безнең төп эшебез дә менә шушы юнәлешкә бирелгән һәм янәшә тирәбездәге безнең Яшел Үзән районы ул бик күп шундый сәләтле кешеләргә бай төбәк. Һәм шушы Каям Насыйрыйны гына алыгыз. Һәм башка шуның ише язучы, шагыйрьләр, артистлар бик күп инде. Менә шушы Каям Насыйрыйга ияреп, без инде шушы күренекле кешеләрнең язмышларын бүгенге яшьләребезгә өйрәтү, кайтару һәм саклау. Менә милли мәдәни үзәк дигән сүзнең дә төшенчәсе шуңа килеп тоташа. Чөнки бүгенге яшьләребез алар шул кадәр кызыксынучан, без аларны кайвакытта аңлап та бетерә алмыйбыз. Алар искиткеч шундый җаваплы зур шәхесләр булып үсәргә тиешләр. Без инде аларга ярдәм итәргә тиеш. Безнең бит вазифабыз да шул өлкән буын кешеләре. Без аларны өйрәтмәсәк, аларга шундый юл күрсәтмәсәк, аларның күбесе югалырга да мөмкин. Менә шушы мәдәни үзәкнең төп эше шуңа юнәлдерелгән. Тел, милли аң һәм янәшә тирәдәге күренекле кешеләрнең язмышлары белән кызыксынып, аларга ирештерү. Төп эшебез шул. Менә югалырга да мөмкин дигән сүзегез белән чынлап та килешәм. Бу инде югалу, ул яшьләрнең югалуы, ул инде безнең милләтебезнең дә югалуы дигән сүз. Бит ансы да ул бик куркыныч хәл, һәм андый хәл булмас өчен менә нәкъ сезнең шикелле шундый ихлас күңелдән эшли белүче яшьләрне аңлый белүче кешеләр кирәк. Менә безнең тиздән кылар ханым, инде халык санын исәпкә алу әйме, җан исәп алу оештырылачак. Менә шушы мәсьәләнең асылын аңлап радио тыңлаучыларыбызга ирештерсәгез иде. Менә кайберәүләр әйтәләр, безнең милләтебез кимәячәк шушы җан алуда диләр, исәп алуда. Кайберләре инде шушы исәп алуда артачак дип оптимистлар. Сез үзегез кайсы якта? Мин үзем ягында. Фаил, чөнки бөтен кешедә үзе бит ул берәү. Әгәр дә ул бер икәнен аңлый икән, кабатланмас икән. Димәк, аның инде юлы бер. Монда калып кирәк. Кешенең аңы кирәк, үзен үзе күрүе кирәк. Әгәр дә без сикергәләп йөрибез икән, башкортмы, син керәшемме, син татармы, син кем? Монда инде мәсьәлә килеп баса бер кеше. Бер кеше ул булырга тиеш татар. Татар икән, ул татар. Без күпме сөйләнсәк тә, күпме генә агитация ясасак та, кешедән, аларның аңыннан башка бу әйберне үзгәртә алмыйбыз. Кеше ул үзе булып кала икән, ул үзенең исемен татар дип яза. Менә шушына ирешергә кирәк. Әгәр инде без сикергәләп йөрибез икән, тегеннән укыйбыз, моннан укыйбыз, монда булай сөйләгәннәр, тегендә сылай сөйләгәннәр дисәк, без үзебезне югалтабыз. Безгә ышану кирәк үзебезгә. Үзебезнең юлны сайлаганбыз икән татар дип. Без татар булып калырга тиеш. Мин һәр вакытта кешеләрнең үз фикере белән яшәгән, авыш-тавыш булмаган кешеләрне яратам. Әгәр дә инде чынлап та татар дигән милләтебезне арттырасыбыз килә икән, без татар булырга тиеш. Бу арттыру менә татарны куәтләндерү, бәлки кемнәргәдер бик ошап та бетмидер кылар ханым. Менә ни өчен безгә татар булып калырга кирәк? Ни өчен безгә шундый бердәм булырга кирәк? Сез үзегез ничек уйлыйсыз? Минем татарлыкның бер генә юлы бар. Ул татар икән, без бит бер җирдә генә яшәмибез. Без дә Америкада да, Япониядә да, Кытайда да һәм бөтен төн ягында да, көн ягында да бөтен җирдә татар бар. Менә шушы татарлар бер булып җыелырга тиешбез. Бу татар булып калу ул бер сүз, икенче ягы аны саклау кирәк. Саклау нәрсә дигән сүз ул? Синең балаларыңа, тапкан аныкларыңа үзеңнең менә шушы кем икәнлегеңне биреп калдыру, аңлатып калдыру. Әгәр инде без һаман да шул урысларны без инде сакларга тиеш. Урыслар битеп баралар. Безнең татарга караганда рус тизрәк китә.
Аны без яшереп тә тормыйбыз. Аны күп галимнәр дә яза. Һәрбер милләтнең югалуы ул инде аның калбиннән тора. Милләт үзен үзе югалтырга сәләтлеме ул, түгелме? Менә без хәзер экзамен алдында торабыз, Фаил. Менә билет аласың да, анда сорау. Сиңа сорау эләгә икән, сиңа белгән сорау булса, шатлана җавабыңны бирәсең, бишле аласың. Безнең сорау бүгенге катлаулырак, чөнки без кем? Без үзебезнең татар икәнебезне беләбез, әмма ул билетны алырга без ашыгып тормыйбыз. Менә шушы әйбер бик куркыныч. Әгәр дә инде син үзең татар икән, шушы сорау өчен мин татар дип җавап бирергә тиеш. Мин шулай дип беләм, чөнки мин үзем татар, иптәшем татар, балаларым татар, сез беләсез, икесе дә гөрләтеп татарча сөйләшәләр. Ну, оныкларымнан мин әйтә алмыйм, алар инде бүгенге цивилизацияны миңенә тыя торган кешем юк. Ул инде һәр Сезнең белән татарча сөйләшәләрдер бит инде, әйеме? Тик татарча сөйләшәбез, бөтен җирдә дә. Алар ялып та тормыйлар, татарча сөйләшәләр. Аласа билетны алган инде алар, җавап биргәннәр. Улым да шулай татарча сөйләшә, Фаил. Кызым да татарча сөйләшә. Алар белән һәр вакытта да әтисе, әнисе һәм туганнарыбыз кайта, авылга кайткачтан безне әйтәләр икән. Hey, кара балалар татарча сөйләшә. Хәзер инде бу бер караганда теге гаҗәп кебек тоела башлый, әйеме? Әйе. Чөнки татар авылларында да кызганыч балалар хәзер Әле татарча сөйләшә. Актаныш районы Шуракай авылында без кайткач, нәкъ менә шулай. Кара әле, Клара апаның малайлары татарча сөйләшәләр дип. Нигә русча сөйләшмиләр? Менә шулай дигән фактларны мин инде кичердем. Ләкин үземнең менә шу татарлыгымны бер вакытта да югалтасым да килми. Һәм кешеләргә дә әйтәм, татар икәнбез, татар ул бөтен җирдә. Кая булсаң да син татар. Менә сезнең алдыгыздагы шигырыгыздан шушы милли эчтәлектә һәм шушы шигырьләрне укып үскәнгә бәлки балаларыгыз татарча сөйләшә, алар да инде чын мәгънәсендә үзләре менә әниләренең үзегез әйткәнчә калыптан күчкәндер аларга, йөрәктән чыккан йөрәккә барып ирешә диләр бит, әйеме? Шул шигырь дә безнең радио тыңлаучыларыбызның йөрәкләренә барып ирешсен иде. Менә шушы җан исәп, халык санын исәпкә алыр алдыннан дөрестән дә шул билетны алып барыбыз да без татар дип җавап бирсәк иде имтиханда, шушы бик мөһим имтиханда. Аларга рәхмәт итегез. Әйе. Бу сүзсез минем бик теге камил түгел, әмма фикер дигән әйбер бар, фикер тиене бар. Нишләттеләр сине бу җирдә? Күзеңне ач, татар. Күктән төштә җирне кара. Әй матур дөнья дип әйтергә, телең юк бит. Нишләттеләр сине бу җирдә? Зөләйха бит ачты күзен, күктә күрде биек Пушкинны. Биек Тукай читтә калса калыр, үтәү кирәк заман кушканны. Татар зурлый андый куштанны. Бала авызын тигеп куйдык, татар телебез бит кадакта. Син аны күреп аптырама. Телләр бит тамыры, муен өстендәге кабакта. Башлар исән булса акыл булыр. Рухын зурлар, аңлар үз телен. Зөләйха да татар көзгесендә аңлар күрер ихлас күңелен. Сез үзегезнең шигырьләрне сүзсез дип кенә әйтәсез аларга. Бу инде тыйнаклык билгеседер дип уйлыйм мин, әйеме? Сез шигырь, менә мин шигырь дип әйтәм, сез инде сүзсез дип әйтәсез. Шигырь бит инде бик матур, фикерле шигырьләрегез сезнең. Рәхмәт шундый шигырьләр язганыгыз өчен, киләчәктә дә шулай иҗат уңышлары телибез сезгә, Клара ханым. Уйландыра торган шигырьләр язарга.